Bir вакыт Әбу Бәкр радиаллаху анху дигән сүз, ул ягъни Аллаһ Тәгалә аннан разый булсын дигәнне аңлата. Арабчасы радиаллаху анху, Аллаһ аннан разый булсын. Шундый сахабаларны искә төшергәндә, аларны исемнәр әйткәннән соң радиаллаху анху дип әйтәбез инде. Аллаһ аннан разый булсын дип. Ул bir вакыт кыямәт көнен искә төшерде. Кыямәт көнен искә төшерде. Ягъни кыямәт көнен искә төшереп, ул бит инде кыямәтне күрмәде, ул кыямәт турында уйлый башлады. Кыямәт көнендәге булган үлчәү турында уйлый башлады. Кыямәт көненең авырлыклары турында уйлый башлады. Җәннәт һәм җәһәннәм турында уйлый башлады. Кыямәт көнендәге булган вакыйгаларны шулай ук шуларның турында уйлый башлады. Кояш, бу таулар тузанга әйләнер. Бөтен нәрсә физик законнары эшләмәс. Менә шул вакыйгалар турында уйлап, Әбу Бәкр радиаллаху анху бик кайгыга батты, тирән уйга. Уйлагачтын ул нәрсә әйтеп куйды соңыннан: "Я Раббым ди, мин үсемлек булырга теләр идем. Гади бер үсемлек үсә торган. Шушы үсемлекне берәр хайван ашап мине юк итсә иде." Аңлашылдымы? Бер үсемлек кенә булырга теләр идем, мине берәр хайван килеп ашап юк итсә иде. Бетте. Якты төннәрнең берсендә шулай ук Әбу Бәкр, бу икенче риваят, якты төндә Әбу Бәкр радиаллаху анху үзенең өеннән чыгып китә дә һәм урамдагы табигатькә карый. Төнне йылдыздан башка, инде айдан башка бер нәрсә күреп булмый, ләкин ул барбыр аларга карап шулай ук уйлый башлады. Аллаһның бөеклеге турында фикер йөртә. Хәзер менә безнең арабызда берәрсе шулай урамга чыгып уйлый микән, юк микән Аллаһның бөеклеге турында. Урамга чыгып, 1-5 минут булса да, шулай Әбу Бәкр шикелле күккә карап, йылдызларга карап, айларга карап, агачка карап, сайраган кышларга карап, берәр кеше, иң беренче үз сүзем әйтәм, фикерләп, уйлап шулай җиреп караган микән, юк микән. Мөгъҗизалы дөньяны шундый белән, катлаулы дөньяны. Әбу Бәкр бер матур итеп гөрләгән тавыш белән бер кыршыкны күрә инде. Шуңа карый да шул һаман кайгы уйлар кайгылы уйга бата һәм шушы кыш белән сөйләшә инде. Шушы кышка әйтә: "Эй, бәхетле дә инде син." Кышка әйтә инде, кыршыкка инде: "Эй, бәхетле дә инде син. Мин синең шикелле булырга теләр идем. Очып киләсең, утырасың да, ашыйсың да, очып китәсең. Сиңа бер хисап та юк, сиңа бер газап та юк. Сиңа бер җәза да юк. Мин синең шикелле булыр идем, һәм ди бер агач шикелле генә булыр идем, шушы агачны бер дия килеп ашап мине юк итсә иде." Менә Әбу Бәкр радиаллаху анху шундый уйлап, фикерләп җиргән булган. Дөньяның катлаулыгын, менә шушы дөньяга карап, Аллаһның мөгъҗиза, Аллаһның бөеклеген турында уйлаган булган һәм кыямәт көнендәге хисап турында уйлаган булган. Ике риваятта нәрсәгә безгә игътибарыбызны нәрсәгә? Әбу Бәкр бөтен кешенең бу дөньяда кылган эшләре һәрбер кеше хисап тотачак. Һәм ул әйтә: "Мин ди гади бер кыш булыр идем, яки гади бер агач булыр идем. Чөнки агачны да, кышны да берсе дә хисап итмәй аңа отчет юк аңа җәза да юк аңа. Шуңа күрә ул шуны теләйм ди, шул гади генә бер ни булсам инде." Әбу Бәкр радиаллаху анхуны бик яхшы аңларга була, чөнки Аллаһ субханаху ва тәгалә адәмгә шушы зур әманәтне
тапшырыр алдыннан Аллаһы Тәгалә иң беренче тауларга, күкләргә һәм җиргә сөйләшү сәләтен биргәч, мөмкинчелеген инде ул аларга мөрәҗәгать итә. Сез шушы әманәтне күтәрәсезме? Сез шушы әманәтне аласызмы дип сорый Аллаһы Тәгалә. Җирдән, күкләрдән һәм таулардан. Шушы әманәтне без ди аларга тәкъдим иттек. Ләкин ди алар ди куркып юк дип әйттеләр. Ва хамалахал инсан, Аллаһ Тәгалә һәм ди аны кеше үз өстенә алды. Адәм баласы аны үз өстенә алды. Шушы әманәтне. Нинди әманәт ул? Кайсы әманәт турында Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә? Без ди ул әманәтне тауларга тәкъдим иттек, җирләргә, күкләргә, ләкин алар юк иттеләр, юк дип әйттеләр. Галимнәр әйтәләр, әманәт иң беренче ул Аллаһ Тәгаләгә итагать итү. Буйсыну, итагать итү. Таулар, күкләр, җирләр һәм юк дип әйттеләр. Без аны алмыйбыз. Теге аны итагать, Аллаһ Тәгаләгә итагать итүдән сүз түгел, куркып итагать иткәннән соң син бит аңа буйсынырга тиеш. Алар юк дип әйттеләр. Икенчесе, әманәт дигән сүзне Аллаһ Тәгалә нәрсә тәкъдим итте? Ягъни беренчесе итагать, аннары 5 вакыт намаз уку, Рамазан айында ураза тоту, шулай ук әманәт, закат түләү, хаҗ кылу, бөтен диндәге булган менә шушы 5 багана үтәргә адәм баласы ярар диде. Шулай ук әманәткә керә бурычны вакытында кайтару. Әманәт. Шулай ук монда керә гаделлекне үтәү. Сатучымы син, хөкем итүчеме син, гадел буларга тиешсең. Таулар моны курыктылар, гаделлекне үти алмыйбыз дип. Бүйек таулар, җирләр һәм күкләр. Һәм мәсәлән, әманәт ул шулай ук күз, колак һәм җенес әгъзаларны кебек хәрәмнән саклау. Шулай ук әманәтне. Менә бу бөтенесендә Аллаһ Тәгалә җиргә, тауларга, күкләргә тәкъдим иткәч, алар инде аның савабына сөенсәләр дә, алар газап теләмибез дип юк дип әйттеләр. Адәм баласы аны ярар дип әйтте. Һәм залимнәрдән булды Аллаһ Тәгалә. Ахырда, аятның ахырында һәм дә адәм баласы залимнәрдән булды. Ягъни адәм баласы үз өстенә шундый зур йөк алды, ләкин залимнәрдән булды. Аның эшнең нәтиҗәсен белми торып. Шуңа күрә җәмәгать нәрсә әйтәсем килә, адәм баласы, ягъни без җирләр, күкләр һәм таулар үз өстенә алмаган йөкне адәм баласы алды. Бурычны вакытында кайтару, гадел булу, Аллаһ каршында итагать булу, фарызларны үтәү, адәм баласы ярар дип әйтте һәм шуны алды. Без Аллаһның хәлифләре бу дөньяда. Адәм баласы мәшәй курыкмыйча, шушы зур вазифаны алды. Тауны үзенең күзе белән күргән кеше, тауның нинди матур икән, нинди шундый менә гади кеше андый әйберне эшли алмый. Тауның шундый менә аны әйтеп булмый. Шул матурлыкны күргән кеше генә Аллаһның бийек икән таный ала. Һәм адәм баласы менә шушы әманәтне алып, үз өстенә алып, күп очракта әманәтне үтәми. Менә дөньяда яшәгәндә җәмәгать кеше бигрәк тә безнең заманда менә дөнья эшләр белән мәшгуль булып, без Аллаһ Тәгалә арасында менә шушы дөнья мәшәкате безнең һәм Аллаһ арасында бер зур пәрдә була. Бер зур пәрдә барлыкка килә. Дөнья мәшәкатьләре белән җиреп. Ул хәзер пәрдә генә түгел, ул стена булды. Кешегә гади генә фикер йөртү вакыт юк хәзер. Мен әйтәм ич, кем хәзер атнага ничә тапкыр яки көнгә ничә тапкыр дөньяның матурлыгын 5 минут, 10 минут алып, Әбу Бәкр шикелле уйлап, фикерләп йөри ала хәзер урамда. Кем чыгып, менә шулай карый ала, кара нинди ниләр, нинди таулар, нинди матур кыш, нинди матур кояш, нинди матур йолдызлар. Кешегә фикерләргә дә ирек бирмиләр хәзер.
Кешегә фикерләргә вакыт та юк хәзер. Бөтен яктан теләсә нинди игътибарны үзенә ала торган нәрсәләр бик яхшы эшли хәзер. Аллаһтан ерагайта торган. Теләсә нинди җырлар, теләсә нинди юмористик әйберләр, бөтенләй кеше үзенең акылы белән, шуның белән шумып, ул даже Аллаһ Тәгалә турында уйларга аның бернинди мөмкинчелеге юк. Ул пәрдә һаман үсә дә үсә. Ул стена бер кат түгел, 2 кат булырга мөмкин, 3 кат, 4 кат, һәм кешенең йөрәгенә бик авыр хәзер шакып керергә. Җомгага җирмәгән кеше, ул тегендә җирмәгән кеше, җыр, бию, шундый менә уен, көлке нәрсәгә җиргән кешегә бик авыр нәрсәдер аңлатырга. Чөнки аның йөрәге берничә йозакка бикләп куелган уже. Шуңа күрә җәмәгать, кеше менә үзегез күреп торасыз, күңел ачу өчен үзенең менә шушы нәфсен, аның нәфсен теге күңел ачу, менә шу теге развлекать итәргә инде кеше кесәсеннән любой акчаны чыгарып бирә хәзер. Любой акчаны, любой сумманы чыгарып бирә, лишь баны көлдертсеннәр. Лишь баны шулай менә аңа нәрсәдә күрсәтсеннәр, ул карап шулай дитеп, ул киресенчә наоборот Аллаһтан ярагая шуның белән. Ул наоборот ярагая Аллаһ Тәгаләдән. Чөнки кайда Аллаһ Тәгалә искә алынмый, ул мәҗлес хәерсез мәҗлес. Анда фәрештәләр юк анда. Кайда Аллаһ турында яхшылыкка өндәү юк, ул мәҗлес турында нәрсә әйтсәм була, анда даже фәрештәләр дә юк анда. Шуңа күрә җәмәгать менә шушы үзебезнең фикерләргә, уйларга җәмәгать бу дөньяда бик авыр хәзер көрәшергә, бигрәк тә мәчетләргә, дин әһелләренә, чөнки безнең конкуренция бик авыр хәзер конкурент итәргә менә шушы күңел ачу сферасы белән. Клубка ничә кеше килә, менә санап карагыз, акча түләп, мәчеткә ничә кеше килә. Чөнки монда уйларга кирәк. Уйларга кирәк, монда фикерләргә кирәк. Анда бернинди фикерләү, бер нәрсә юк анда. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сүзләре, ягъни Аллаһ Тәгаләнең аерым бер фәрештәләре бар. Шушы фәрештәләр кайда Аллаһ турында сүз бара, кайда сөйләнә, яхшылык турында, начарлык турында сөйли, теге начарлык эшләмәгез дип өйрәткән любой зикр мәҗлесе, анда фәрештәләр, анда һәр вакыт Аллаһның рәхмәте була. Һәм Гали радиллаһу анһуның берничә әйткән сүзләре бар. Шулай ук менә хәерсез дип әйттек, ул шулай ук әйтте, хушуксыз үтәлгән намаз, ул хәерсез, бәрәкәтсез намаз. Хушуксыз үтәлгән намаз, ягъни намаз укыганда кеше бер нәрсә дә сизми. Автоматик рәвештә укый ул, кул хала фәләк, субхана раббил азим дип торып баса да һәм дәвам итә. Кабутта кешенең йөрәге бер урында, кешенең тәне, гәүдәсе бер урында. Аның арасында бер зур шундый пәрдә бар. Хәзер ул пәрдә түгел, әйткәнчә хәзер ул стена уже. Икенчесе, Гали радиллаһу анһу әйтте, буш сүзләр һәм гайбәт белән ураза тоткан кеше, буш сүзләр һәм гайбәт сөйләгән кеше, ураза һәм ул шуның белән дә бергә ураза тота, аның уразасы шулай хәерсез була, бәрәкәтсез була. Тул куйган уразаның. Әгәр дә син ураза тотасың, һәм теләсә нәрсә сөйлисең, гайбәт, начар сүзләр. Өченчесе, аят өстендә уйламыйча Коръән укуда шулай ук бернинди дә файда юк. Ягъни укыган аятның өстендә уйламыйча, фикерләмичә Коръән укуда бернинди дә файда юк. Без хәзер әйтәмеш, без хәзер автоматически Коръән укыйбыз, нәрсә турында сүз бара, Аллаһ Тәгалә нәрсә турында әйтергә теләде монда, ни өчен шулай дип әйтелгән, biz аның турында уйламыйбыз, аның бернинди файда юк. Кайбер галимнәр әйтәләр, Коръән уку ул ягъни фикерләү дигәнне аңлата. Biz бит укыйбыз, Коръән укыган өчен һәрбер хәреф өчен савап, шулай бит. Һәрбер укыган хәреф өчен. Галимнәр әйтәләр, һәрбер укыган дигән сүз ул ягъни фикерләү дә керә монда. Гади генә укау түгел, шушы аят, шушы сүз турында фикер дә йөртү.
Дүртенчесе, юмартлык күрсәтми торган мал, юмартлык күрсәтми торган кешедә әгәр дә мал була икән, һәм ул юмартлык күрсәтми, ул шулай ук малда бер инде хәер бәрәкәт юк. Хәер бәрәкәт юк. Һәм бишенчесе, җәмәгать, ихлассыз укылган намаз. Ихлассыз укылган намаз, кеше ихлассыз намаз укый. Ягъни аның уй фикерендә Аллаһ Тәгалә юк, аның уй фикерендә бүтән дөнья эшләре. Һәм галимнәр әйтәләр, инде күп тапкыр әйткәнем бар, безнең хәзер гәүдәләр йөрәктән караганда күбрәк сәҗдә кыла. Безнең гәүдәләр, безнең җисем, бәдән, ягъни йөрәктән караганда күбрәк сәҗдә кыла. Йөрәк каткан. Гомар радиллаһу анһу әйтте, менә шушы аят өстендә уйламыйча, фикерләмичә Коръән укуда файда дигән сүзне Гомар радиллаһу анһу әйтте, мин ди Бакара сүрәсен 12 ел эчендә өйрәндем ди. 12 ел минем китте Бакара сүрәсенең беренче аятыннан алып ахыргы аятына кадәр укып, аңлап, ул бит инде зур сүрә. Беренчедән, икенчедән анда бик күп фикъһи, шәргый мәсьәләләр. Мәсәлән, мирасны ничек бүләргә, тегесе, монысы, төрле хәрам әйберләр. Һәм ул әйтте, менә минем ди Бакара сүрәсен өйрәнергә 10 ел китте дип. Аннары мин ди аны өйрәнгәч инде Аллаһка шөкер кылам дип, инде бер дия корбан чалдым инде дигән. Әлхәмдүлилләh дип. Ягъни нәрсә әйтәсем килә, җәмәгать, үзебезнең гамәлләребезне biz ихласлы итеп үтәргә тиешбез. Һәм әзрәк үзебезнең фикерләребезне төрле Аллаһтан җирагайта торган нәрсәдән җирак булырга кирәк, җәмәгать. Күңел ачу кирәк, но бик часто булмасын. Булсын ул бер тапкыр айга бер, булсын ул 2 айга бер, ләкин һәр вакыт менә шундый Аллаһтан җирагайта торган мәҗлесләрдә катнашсак, җәмәгать, безнең йөрәкләребез катачак. Йөрәкләр катачак, һәм бик авыр шушы йөрәкне җибетергә. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء